Biz alга таба атлыйбыз. Һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Айбулатова Сәгадәт Рызвановнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны апалары Фатыма, Мәрьям, Равилә, сеңелләре Адилә, Әлфия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле кешебез 1963 елның 6 гыйнварында Николаевка районы Зур Ширкли авылында гаиләдә 5нче бала булып якты дөньяга аваз салды. Хезмәт юлын аяк кием тегү фабрикасында башлый. Үз юлында авыл егете Айбулатов Фәритне очратып матур гаиләләрен кыралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике балаларын шын кешеләр итеп тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә улы Рамил, килене Лилия һәм оныклары белән матур гомер кичерә. Ишле гаиләдә әти-әниебезнең олы шатлыклары да, моң-зарлары, кайгы-сагышлары да булып, без тату килеш уйнап үстек. Бүген менә таң калырдай, инде Сәгадәтебезгә дә 60 яшь тула. Шушы күркәм юбилеена ул ике бала анасы, оныкларының кадерле әбисе буларак җитеште. Хөрмәтле, яраткан сеңелебез һәм апабыз, сине улуг юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз һәм сәламәтлекнең иң ныгын, озын гомер, иман байлыгы, кайгы-хәсрәткә юлыкмыйча, туганнарыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәвеңне телибез. Син туган җанлы, киң күңелле, ачык йөзле, мәрхәмәтле кеше, сердәшчебез дә, киңәшчебез дә, шатлыкларыбызны да һәм кайгыларыбызны да уртаклашып яшисең. Яшьләр белән яшь була беләсең, олыларны хөрмәт итәсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сине игелекле гамәлләр кылып, иман байлыгы белән яшәргә ярдәм итә. Сөйкемле, ягымлы кардәшебез, безне һәр вакыт ачык ишек, мул ризыклар белән кояштай балкып каршы аласың. Йөрәкләребезне җылы хисләр белән тутырып хөрмәт итәсең. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Син кадерлебез, узак еллар безне өйләребездә хөрмәтле кунак булып күрергә язсын иде. 60 яшькә җиттең бүген менә. Сыкланырлык гүзәл бәйрәмең. Сиңа хәзер бүләк итәбез теләкләрнең иң зур бәйләмен. Бисмиллахны әйтеп көнен башлый, дуга кылып ята төннәрен, яшәсеннәр имин балалар дип кул төшерми сырый көннәрен. Агъяулыклы әби инде хәзер, артта синең еллар күп калган. Эшли-эшли аяк кулларың да кадерлебез җитәрлек талган. Хәзер ял ит, гомер көзе килде. Бала оныкларың янында безне һәр вакыт шулай шатландырып яшәсәгез иде тагында. Хөрмәтле Сәгадәт Рызвановна, алда да бәхетле килеш яшәгез. Хәзер яңгыраячак җыр бары сезнең өчен. Күн түгел түн җитмәс, әйтәсе сүзләрем күңелемнән китмәс. Аңмарда уянам, уянам, уйланам, туганым сине барга, шатланам, куанам. Туганлык җепләре, күренмәс җепләр ул.
җиңәр